Алар республиканың 2 министрлыгы социаль яклау белән транспортны кына кагыла. Берсендә күрсәтелмәгән хезмәт турында хисап биргәннәр, икенчесендә асфальт җәйгәндә ком яисә ташны кирәгенчә салмаганнар. Татарстан ришвәтчелеккә каршы сәясәт мәсьәләләре буенча идарәсе тагын нинди очракларны ачыклый? Рүзәл Шәрипов репортажы. Кешегә хәзер җиңеллек кирәк, ул җиңел юллар белән хәл итәргә тели үзенең эшләрен, мәсьәләләрен, проблемаларын. Шуңа күрә бу бик зур проблема дип саныйм, чөнки ришвәт арткан саен, димәк, гаделлек кими дигән сүз. Начальник, конечно, а нәрсә эшләргә те, потому что жизнь сейчас такая. Сам никого не давал, мне никто не давал. С полицией, как обычно, у нас это самое, на дорогах. Гадәттә ришвәт алу очраклары полиция хезмәткәрләре белән бәйле. Юлда килеп чыккан аңлашылмаучы анлыкларны алар акча белән хәл итү ягын карый. Ришвәтчелек очракларын киметү максатыннан белгечләр һәр район ведомство эшчәнлекләрен даими тикшереп тора. Бүген журналистларга Татарстанның транспорт һәм хезмәт министрлыклары хезмәткәрләре тарафыннан кылынганнары турында сөйләделәр. Берәүләре җитәкчеләре булмаганда вәкаләтләрен арттырып, үзенә премия яздыра, икенчеләре керем турында дөрес мәгълүмат бирми, туганнарын законсыз рәвештә эшкә урнаштыручылар да очрый. Например, директор одного из подвесных учреждений в Челнах. Ярчалыдагы оешмаларның берсендә директор абыйсын һәм хатынын үзенә эшкә урнаштырган. 2 ай узуга хатыны декрет ялына китә. Бу ханымның төгәл нинди эш башкарганда билгесез, чөнки алар буенча бернинди рәсми документ хисаплар юк. Результатом совместной работы министерства и экспертов управления был ришвәтчелеккә каршы сәясәт мәсьәләләре идарәсе белгечләр белән берлектә хокук бузу очракларын киметү өчен чаралар планы төзелде. Аеруча күп кагыйдә бозган оешмаларның җитәкчеләренә карата дисциплинар чара күрелде. Транспорт министрлыгы эшчәнлегендә ачыкланган иң җитди хилафлыклар юл төзелеше белән бәйле. Кара исемлектә Әлмәт, Кама тамагы, Орча, Буа районнары бар. Асфальт түшәгәндә ком һәм таш күләмен азрак салганнар. Кайдадыр тиешеннән 5 сантиметрга кимрәк, кайдадыр гомумән ком кулланылмаган. Димәк, подрядчы оешмалар аларга бүлеп бирелгән акчаның бер өлешен үзләштергән дип фаразлыйлар. Ул акчаларны хөкүмәттән алып, бирак эшләдек дип әйтеп булмый. Ул оешмалар, подрядные организациялар ул бракны за свой счет дип әйтәләр, үз акчасына кире сыйфатын кайтаралар. Менә бер ялгышлык ясый икән, наша иттереп кызыллык китерә икән, отрасльга да, үзләренә дә алар контракт договорларына кертелми. Татарстан флоты җәмгыяте вәкилләренең төзек булмаган суднолар сатып алуы ачыкланган, аларны ремонтлауда хилафлыклар табыла. Шулай ук 12 районга 119 автобус сатып алып бирелгән. Моңа 1 миллиард ярымга якын акча сарыф ителгән. Әмма Алабуга, Бөгелмә, Лениногорскида техника маршрутка тиешенчә чыкмаган. Тикшерү вакытында кайбер яңа автобусларга хәтта дәүләт номерлары да беркетелмәгәнлеге билгеле булган. Түләнгән, алар алынган, ел башында алынган, җәй көнне караганда вакытта алар әле эшләми иделәр. Зона ответственности Министерства транспорта. Икенче яктан урыннарда муниципаль органнар бу эшне тоже алып барырга тиешләр. Беренче мәртәбә әләкән кеше дип әйтекме, аларга замечание шикелле приказ чыгарабыз. Инде тагын кабатланса, анда выговорда и увольнениялар булган вакытларда булды. Шәхси клиникаларда күрсәтелмәгән хезмәт турында хисап тоталар. Шәхси эшмәкәр теплоходны ремонтлауга 2 миллион сум акча алып, эшне арзанракка башкара торган оешма белән килешү төзегән. Казанның Хөсәин Мәүлитов урамындагы тиешенчә ясалып бетмәгән җир асты кишүе буенча җинаять эше кузгатылган. Ел саен Татарстанда ришвәтчелек белән бәйле 1000 меңнән артык шундый җинаять ачыла. Рүзәл Шәрипов, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы.